Алдағы құтлау сәлемебез зор чиркли авылына аша. Бүгін 17 сентябрь көнне үзенең 65 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Ибраева Сара Тагир кызы каршылый. Шушы матур юбилее белән ихластан аны кызлары Наҗия, Гөлнур, Айсылу, кияүләре Расим, Әббәс, барча оныклары һәм оныкчалары котлыйлар. Әлеге теләкләргә шулай ук сеңелләре Тагирә, Дания, Мәрьям үз гаиләләре белән кушылалар. 10 балалы гаиләдә туган сөекле, газиз кешебез татулык, хөрмәт, мәхәббәт тоеп үскәнгәдер бик тәүфыйклы, нечкә күңелле шәхес була. Бары 17 яшендә ул гомерлек ярын очратып кияүгә чыга. Татулыкта бер артлы без, 3 балалары, татлы кызлары дөньяга киләбез. Ләкин ошбу бәхетен кәебезнең 8 ел гына дәвам итә. Бары 25 яшендә әткәебез кызганычка каршы үлеп китә. Әниебез бер ялгызы калып, күкрәгенә 3 баласын кышып, дөнья шуның белән туктады дип уйлый. Кара кайгысын бик озак кичерә ул. Ләкин килен булып төшкән йорттан китмичә, кайнана-кайнатасын хөрмәтләп, 48 ел гомер кичерә. Тырышып бакча, кыш-кырт үстереп, уңган хуҗабикә, кызларыннан да якынрак киленгә әверелә. Гомеренең 15 елын ул страхование компаниясында хезмәт итә. Бары 42 яшендә генә булса да, куйган максатына ирешеп, хыялын чынга ашырып, хаҗ кылырга насыйп була аңа. Билгеле, без үскәндә җиңел түгел иде. Ләкин бүген ул бәхетле картлык кичерә. Кияүләре, кызлары, 8 оныгы, 4 оныкчасы иң олы байлыгы аның. Әнкәебезнең бүгенге көндә безнең өчен кылган иң олы гамәле дуга кылып, Коръән уку. Тормыш юлын газиз әнкәй бүген 65нче кат җирдә әйләнә. Кайгырма, тагын бер ел өстәлде дип зинһар уйлама. Алда күпме шатлыклы көннәр көтә. Рәхмәт, әникәй, әти белән безгә 3 кызга гомер бүләк иткәнең өчен. Ачы язмыш 8 ел бергә яшәгәч, әтиебезне тартып алса да бер кайчан да зарланмадың. Безнең өчен зур үрнәк син, әни. Тормышыңда күп туганнарны яратасың, тыңлыйсың, аңлыйсың, юатасың. Синең киңәшләрең барыбызга да гел ярдәм итеп тора. Җылы өеңдә безне һәр вакыт җылы иттереп каршы аласың. Әнкәй, синең иң назлы кулларың, иң йомшак йөрәгең, иң тәмле ашларың. Синең белән шундый җиңел, тыныч. Син бар чакта без гел бала булып калабыз. Раббыбыздан сорыйбыз озын гомер. Безнең өчен син кадерле, якын. Син бит безнең кояш. Якты йөзле, тәмле сүзле, газизләрдән газиз әниебез. Мең рәхмәтләр укып сиңа озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен кайнар йөрәгең. Бәхетле бул, әни, рәхәт яшә, читләп үтсен кайгы борчулар. Гел шатлыклар гына алып килсен, һәр туачак матур алтаңнар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә, әни, бик озак шатлык белән. Син бит безгә бик тә кадерле. Безнең апабыз халкыбызның күркәм гореф-гадәтләренә тугрылык саклап, дөньяда матур гомер кичерә. Милләтебезнең асыл үрнәге. Күпчелек хатын-кызлар өчен маяк булырга яраклы акыллы гомер юллары узды. Ул гомере буе кунакчыл, ярдәмчел, шәфкатьле булуы белән башкаларга үрнәк булып тора. Олы йөрәкле апабыз һәр кайсын ачык йөз белән каршы ала. Ярдәм сорап килүчене бер кайчан да кире борып кайтармый. Һәм безгә дә шундый ук булырга инде. Бу якты дөньяда җырларда җырланган асыл гомер яшәде дисәк, ялгышмабыз. Ләкин гомер күзләренә керсә дә ул һаман да шундый ук оптимистик карашлы. Бер Алладан гына ышаныч ярдәм көтеп, аңа гына табынып, кешелек дөньясына яхшылык нуры иләшеп яши. Без барлык сеңелләре чын күңелдән юбилее белән тәбриклибез һәм хәерле озын гомер телибез. Аллаһы Тәгалә күпме бар гомеренә исәнлек бирсен. Саулыкта, тынычлыкта, гыйбадәттә яшәргә насыйплар кылсын. Без туганнар, безне җаннар түгел каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакны хаклап атлык бергә гомер үренә. Озын гомер бирсен Аллаһы сиңа, сызламасын аяк кулларың, кайгы хәсрәт күрми исәнлектә үтсен синең гомер юлларың.
Кытлы булсын олы юбилейың, алда көтсен бик күп бәйрәмнәр, кабул итеп бездән алса идең изге хисләр тулы бәйләмнәр. Кадерле Сара Тагировна, чын күңелдән без дә бар котлауларга кушылып, якыннарыгыз сайлаган матур җырны сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, юбилейегыз котлы булсын. Ürettik bizni yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkere külüp. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin adın rahmet. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin adın rahmet. Yaşadın gel bizning için, uylarını da gel bala. Senin kedek merhametli olsa idi her ana. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin adın rahmet. Enkeylerinizni isga düşürüp oturunuz. Belki kaçkaç çaldıratırsınız, müşteri jiberseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede yaşasan idi şulay. Uzun ömür bir idi, gülgesin Xuday. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin adın rahmet. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin adın rahmet. Barısı için, enkeysin adın rahmet.